Суздаль Россия Федерациясының Владимир өлкәсендә урнашкан шәһәр. Аңа 1024 елда нигез салынган. Ул Мәскәүдән 220 километр ераклыкта урнашкан. Суздальның климаты уртача, кышы салкын, җәе чагыштырмача җылы. Явым-төшемнәр күбрәк яңгыр рәвешендә ява, әмма кыш көне шактый көчле карлар да булырга мөмкин. Шәһәр урман-дала зонасында урнашканга, анда чыршы, каен, усак һәм имән агачлары үсә. Суздальдәге иң матур урыннарның берсе Кремль. Ул Каменка елгасы ярында урнашкан һәм берничә бинадан тора. Кремль ЮНЕСКОның бөтен дөнья мирасы объектлары исемлегенә кертелгән. Суздаль бөтен дөньяга танылган ачык һавадагы шәһәр-музей. Биредә 33 чиркәү, 5 монастырь, 17 часовня бар. Богородица Раштуасы урта гасыр Суздальның төп чиркәве. Аның эчендә төрле вакытта ясалган күп санлы иконалар һәм фрескалар бар. Собор ак таштан төзелгән, ә тышкы декорның иң билгеле элементларының берсе алтын йолдызлы зәңгәр гөмбәзләр. Суздаль турында сөйләгәндә, аның бөтен илгә танылган агачтан эшләнгән музейын искә алмыйча булмый. Ул берничә корылмадан тора. Аларны төзегәндә кулланылган бердән-бер корал балта булган. Һәр елның июль айында Агач архитектура музее территориясында бик кызыклы фестиваль уза. Ул уңыш җыю көне вакытында үткәрелә торган Кыяр фестивале. Кыяр элек-электән Суздальның символы булып торган. Чөнки борынгы заманнардан ук шәһәр халкы кыяр үстерү һәм сату белән шөгыльләнгән. Кыяр көненә Россиянең төрле почмакларыннан кунаклар килә. Тагын бер кызыклы факт: шәһәр буйлап йөргәндә күп катлы биек йортларны күрү мөмкин түгел, чөнки аларны монда төземиләр. Борынгы чиркәүләр һәм корылмалар шуңа күрә теләсә кайсы урыннан күренеп тора. Суздальгә юл ул Россия урта полосасының матур пейзажларына бай, онытылмаслык сәяхәт. Шәһәргә рәхим итегез.